Хөрмәтле брифингка чакырылучы җитәкчеләр, журналистлар, хөрмәтле райондашлар! Безнең бүгенге брифинг бүген иң актуаль темаларның берсе буларак сайлап алынды, мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясенең районда оештырылуы, ярдәм күрсәтү чаралары. Безнең республикада беренче августтан 2007 елдан старт алган Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит хәйрия акциясе старт ала. Шуның буенча безнең сөйләшүдә Венера Нәсих кызы аңлатып китәр һәм безнең район мәктәпләренә беренче сыйныфка, югары сыйныфларга кабул итү тәртипләре буенча да безнең бүгенге брифингта сөйләшүдә ачыклыклар кертелер. Хәзер без брифингны башлап сүзне бирәбез Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Венера Насих кызы Хәевага рәхим итегез. Хәерле эш көннәре барыбызга да. 2007 елдан бирле безнең районда һәм тулаем республика буенча яңа уку елы алдыннан Мәктәпкә әзерләнергә булыш хәйрия акциясе үткәрелә. Ул тормышта авыр хәлдә калган, аз керемле, күп балалы гаилә балаларны яңа уку елы алдыннан әзерләнергә ярдәм итү кысаларыннан оештырыла. Безнең районда яңа уку елына бу елны 323 бала беренче сыйныфка укырга бара. Шулар арасында аз керемле, күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче сабыйлар да бар. Һәрбер бала мәктәп бусагасына беренче тапкыр аяк басканда, үзен бу дөньяда кирәкле кеше итеп хис итәргә тиеш. Аның үз-үзенә ышанычы, дөньяга карашы да шул ук вакытта гына формалаша ала. Бүгенге көндә баланы мәктәпкә җыю, әлбәттә, ата-аналар өчен җиңел эш түгел. Ул аеруча күп балалы гаиләләргә нык сизелә. Шул уңайдан бу акция кысаларында беренче класска гына түгел, икенче класстан алып унберенче сыйныфтагы хәтле укучы һәрбер балага да ярдәм итү күздә тотыла. Шуңа күрә предприятие һәм оешма җитәкчеләренә, бизнес вәкилләренә әлеге игелекле акциядә актив катнашырга чакырам. Беребез дә битараф калмасак иде, сабыйларга булышырга булышсак иде.